Allahu Akbar, Allahu Akbar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسولنا وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له وما يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Барча мактауларыбыз, хәмде сенәләребез, шөкраналарыбыз Раббыбыз Аллаһ субхана ва тәгаләгә багышлап, барча галәмнәргә рәхмәт белән җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммадка саллаллаһу алейхи ва сәлләм салават шәрифләребезне ирештереп, дәресебезне иншааллаһ башлыйбыз. Бисмиллаһир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләрем, бүгенгесе дәресебез хадис кудсига таянабыз һәм ул багышланган хезмәткә һәм эшкә. Әлбәттә, дин аерым, дөнья аерым түгел. Яки дини кешедә хезмәте булырга тиеш, хезмәтле кешедә дини булса бик күркәм, һәм бу бер ничек тә икесе ике әйбер түгел, ә бер икәнен дәлилләү иншааллаһ. Аллаһ Тәгалә дә әйтә: "Ва'тасиму бихаблиллаһи җәми'ан." Сез берләшегез һәм берләштерегез. Җегет белән кыз никах рәвешендә кавыша, берләшә. Син дин әһеле булсаң, хезмәт белән берләш. Син хезмәт кешесе белән булсаң, син дин белән дуслаш. Һәм менә шушы бергә бердәмлек, туган белән туган аралашып яшә. Дус белән дус бергә бердәм булып аралашып яшә. Арага шайтан нәфесне кертмә. Керә башласа, син аны үзеңнән эзләп тап һәм дуслашырга сәбәпче бул. Хадис кудсия кайтканда шушылай әйтелә. Ган Әби Хурайра радиаллаһу анху кала: "Инналлаһа тәгалә якул, я ибна Адам". Әйе, Аллаһ Тәгалә эндәшә: "Әй Адәм балалары, тафаррак ли гыйбадати амла садрака гина ва асудта фақрак. Ва ин ла таф'ал мал'ату ядайка шуглан ва лам асудда фақрак." Аллаһ Тәгалә хадис кудсида безгә шушындый хәбәр бирә һәм әйтә: "Әй Адәм балалары, гыйбадәткә вакытын тап. Гыйбадәт кылырга вакыт тап. Гыйбадәт кылырга теләгеңне уят һәм гыйбадәткә бас. Яки нәрсә белән генә шөгыльләнсәң дә, гыйбадәт белән дуслаш." Безнең адәм балаларының шул ук мизгелдә сорау килеп туа: "Ә миңа нәрсә була моннан соң?" Без шулай, безнең нәфесебез, дөресрәк әйткәндә шулай, ә миңа нәрсә була моннан? Маңа нинди файда була соң? Безнең шундый фикер килеп туа. Әйе, ул баштарак нәфесебез әле тәрбияләмәгән вакытта бу гадәти сорау һәм бу аңлашыла. Каян яки нәфестән чыкканын. Әйе, шуңа да дәвамы бар. Әмлә садрака гина ва асудта фақрак, ди Аллаһ Тәгалә. Гыйбадәт белән дуслашсаң, Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кыла башласаң, синең күңелеңдә бер байлык тынычлыгы салырмын. Нәрсә дигән сүз? Күңелең рухи яктан байый башлар. Һәм син дәвам ителә, әсүттә фақрак, фәкыйрьлектән китерсең яки байлыкка таба барырсың. Инде белгәнебезчә, була шушындый тормышта хәлләр, кемдер бик яхшы укый, бөтен кеше әйтә, Менә бу алтын башлы кеше яки алтын кеше, бөтен сорауга җавап бар. Ә кемдер бик яхшы түгел. Ләкин бар шундый вакыйгалар, алтын кешеләр дә бер урында хезмәт итәләр, ә бик алтын булмаганнар да зур дәрәҗә хезмәт итәләр. Чөнки Аллаһ субхана ва тааля нәрсә ди? Әмлә садрака гина. Күңелеңә башта рухи байлык салырмын һәм аннан соң күңелеңә салырмын байлыкка хис. Яки кайда син хәләл рәвештә эшләп китә аласың, синең күңелең әйтә торган булачак, син менә монда барма әле, ә син менә моны эшлә әле. Эчке халәт, эчке тавышыбыз ул вакытта безгә әйтә башлый. Гыйбадәт белән дуслаша башласак. Һәм факирлыктан китерсең, байлыкка барып җитерсең. Дия. Ва илля таф'ал дәвам ителә. Душлашмасаң була. Гыйбадәт кылмасаң була. Гыйбадәттән ерак булсаң була. Ләкин мәл'әту ядәкә шугълән синең кулыңа шөгыль бирәчәк Аллаһ Тәгалә, шөгыльсез кеше юк, бер синең хезмәтең, бер эшең булачак, вәләм әсүттә фәкърәк, ләкин факирлектән китә алмассың. Дип шушы хәдис тәмамлана. Моны инде хәзер җәмәгать бераз гына карап китик. Ничек моны аңларга? Тагын бер мәртәбә әйтәбез, әгәр дә мөхтәрәм мөселман кардәшләребез Аллаһ Тәгаләдә бигрәк тә Коръәндә Җомга сүрәсе бар. 114 сүрәнең берсе Җомга һәм анда Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәз'ау иля зикрилла" зикр кылырга ашыгыгыз ди. Изә нудия лиссалати фил яумил җумга, яки җомга намазына сез ишеттегез, туганыгыздан, танышыгыздан, дустыгыздан яки мәчетнең манарасында азан әйтелсә, хәйя галәс-сала дигән сүз, намазга ашыгыгыз, килегез, рәхим итегез дигән сүз, чакыруны ишетсәгез, Аллаһ Тәгалә әйтә, барыгыз, шушы вакытта сезгә иң хәерле әйбер шушы булыр, Калган әйбер булмас. Ләкин намазыгызны укып бетергәч, ашыгыгыз үзегезнең шөгылегезгә. Нәрсә аңлашыла? Менә шушы бергә бердәм булу. Яки инде гыйбадәткә дә, шөгыльгә дә вакыт табу. Моның инде икенче ягында галимнәребез әйтә, моның туганнарыбыз икенче ягы да бар. Бу якны аңладык. Ассызыклап үтәбез, яки гыйбадәт белән дуслашсак, Аллаһ Тәгалә безгә күңелгә рухи байлык сала һәм бер хис сала, һәм шушы хис белән без беләбез, менә моны эшләсәм, минем эшләрем яхшы китәчәк, ләкин менә моны эшләсәм, күңел тартмый яки аяк тартмый дип әйтәләр авылда. Сез аны ишеткәнегез бардыр инде. Кайбер вакытта каядыр бик каты кешенең барасы килә, күңеле тартмый. Һәм ул бармай кала, һәм аннан соң гына аңлый, аның бармай калуы ул аның өчен, сәламәтлеге өчен, киләчәге өчен, үзе өчен, гаиләсе өчен хәерлерәк булып чыккан. Хәлләрне күп ишеткәнебез бар тормышта. Менә шушы үзебезнең чын, үзебезнең тавышыбызны ишетер өчен Монда инде гыйбадәт белән Аллаһ Субхана ва Тәгалә бәйләп куя. Әгәр дә әйтсәк, гыйбадәткә Аллаһ Тәгаләгә вакыт юк, минем әле вакытым юк. Аллаһ Тәгалә әйтә, шөгыль бирермен, ике кулыңа бер эш бирермен, синең кулың эшсез калмас, ләкин факирлектән китә алмассың. Шуңа да, әгәр дә кем дә кем һаман да җитми, мин факирләр дәрәҗәсе дип әйткәндә, менә шушы Аллаһ Тәгаләгә ышанып, Аллаһ Тәгаләне яратып, Гыйбадәт белән дуслашсак, тормышыбызга кертсәк, Аллаһ Тәгалә үзе юлын күрсәтә, факирлектән котылырсыз, байлыкка ирешерсез. Әлбәттә, рухи яктан башта, рухи байлык турында сүз барганын онытмаска кирәк. Әлбәттә, аннан соң инде матди байлыгын да Аллаһ Тәгалә бирәчәк, чөнки Аллаһ Тәгаләгә бу бер авырлык та китерми. Моның икенче ягы бар нәрсә? Бу бит инде кагылган гыйбадәтсез адәм балаларына. Әй, адәм балалары, кемнең гыйбадәте юк? Ләкин моның икенче ягын да галимнәребез әйтә, аңлап була һәм ассызыклап үтә. Бар шушындый адәм балалары, алар да адәм балалары, кем гыйбадәт үтәйләр, гыйбадәт эшлиләр, гыйбадәт кылалар, ләкин эшләмиләр. Андыйлар да бар. араларыбызда. Галимнәребез әйтә, юк, монда Аллаһ Тәгалә адәм баласына әйтте хезмәтне дә, гыйбадәтне дә. Әгәр дә кем дә кем гыйбадәт кенә кылып эш эшләмәсә, безнеңчә әйтмешли, алма пеш, авызыма төш дип кенә ятсаң, чыгып, җиңне сызганып хезмәт итмәенче, галимнәребез әйтә, аңа бар өч сәбәп. Беренчедән, алар Аллаһ колы түгел, ә Аллаһ Тәгалә аның колы булсын дип уйлыйлар. Аллам сакласын, ләкин шушындый фикер. Менә мин бер нәрсә эшләмим, Аллаһ Тәгалә минем өчен эшләсен әле. Аллаһ Тәгалә миңа китереп бирсен әле. Аллаһ Тәгалә генә бирсен әле, мин бер нәрсә сәбәп тә кылмыйм. Ә карасак, тарихыбызны, бөтен пигамбәрләребез хезмәт иткәннәр. Бөтен пигамбәрләребездә булган шөгыль. Һәрберсенең булган хезмәте. Ә син дин әһеле, белә торып, бу тарихта бар, бу Коръәндә бар, нинди пигамбәр нәрсә белән шөгыльләгәннәре аны без барыбыз да беләбез. Бер шөгыльсез генә ятсак, бу да дөрес түгел генә түгел, бу әле мин бер нәрсә эшләмим, менә Аллаһ Тәгалә. Юк. Аллаһ Тәгалә безнең кол түгел, без Аллаһ Тәгаләнең колы. Яки без Аллаһ Тәгаләне яратабыз, Аллаһ Тәгалә безне ярата. Бу беренче сәбәп. Икенчесе, ул да булса тәкәбберлек дип әйтәләр галимнәр. Ул кешедә гөнаһның иң зур гөнаһысы тәкәбберлек гөнаһысы. Әйе. Чөнки бөтен кеше эшләгәндә, син генә эшсез ятсаң, зарланып, әле Аллаһ, Аллаһ Тәгалә үпкәләп һәм бөтен җәмгыятькә үпкәләп, ул иң зур гөнаһ тәкәбберлек. Чөнки без беләбез, бөтен фәрештәләр сәҗдә кылганда, Иблис сәҗдә кылмады. Шуңа да бөтен кешенең хезмәте булганда, бөтен кеше эшләгәндә, бөтен кеше хезмәт сөйгәндә, әйе, син генә эшләмәенчә генә, гыйбадәт белән генә ятсаң, бу тәкәбберлек дигән зур гөнаһа кереп утырырга мөмкин. Һәм өченчедән, галимнәребез әйтә, андый кешенең өченче сыйфаты, ул да булса ялкаулык. Монда бер нинди дә Аллаһ Тәгалә белән бәйләнеш юк. Ялкаулыкны шушы дин белән генә каплап, гыйбадәт дигән бик матур төшенчә сүз белән генә каплап, үзенең ялкаулыктан аклану гына булып тора. Шуңа да тагын бер мәртәбә мөхтәрәм мөселман кардәшләрем искә төшерәм, бердәмлек кирәк, бөтен әйберне дә берләштерә кирәк, дуслаштыра кирәк, шөгыль, хезмәт, эш, гыйбадәт белән дә бердәм булганда гына матурлык, иншаллаһ, килеп чыга. Инде, мөхтәрәм җәмәгать, бусы аңлашылды. Хәзер инде тирәнгәрәк кереп, нечкәлекләрен карап китик. Бар шундый кешеләр. Хәзрәт, мин менә монда бер атна эшләп карадым, мин тегендә эшләп карадым, мин тагын бер атна монда эшләп карадым һәм тегендә эшләп карадым. Бер айда 10 җирне алмаштырдым, юк бит. Юк бит эш дип әйтүчеләргә Җәләлетдин Руми шәкертләре белән барганда күрәләр бер кеше көрәк белән бер җирне ала, бер көрәк. Менә шуннан бер көрәк. Икенче җирне ала. Тегенә барып өченче җирне ала. Дүртенче җирне ала. Бишенче җирне алып йөргәндә сорыйлар, нәрсә эшлисең? Су эзлим, ди. Һәм Җәләлетдин Руми хәзрәтләре әйтә, бер җирдә генә торып, тирәнгәрәк кое казысаң, шунда гына су чыга, ди. Нәрсә дигән сүз? Әйе, бер хезмәткә кердек, барыбызны гына искә төшерик, хезмәткә керү мизгелләрен, эшкә керү мизгелләрен. Һәрберебез эшкә кергәндә, хезмәткә кергәндә, ул безнең хыял иде. Мына бу эшкә мине алсалар, мин иң бәхетле кеше булар идем. Уку бетергәчме, армиядән кайткачмы, яки бүтән җирдән эшкә кергәндә, чөнки бөтен кешеләр сорап йөри, берәр җиргә эшкә керергә иде, керергә иде, эшкә керергә иде дип, эшкә кергән вакытта беренче көннәрендә, беренче мизгелләрендә бөтен кеше иң бәхетле кеше, чөнки ул хезмәткә керде, эшкә керде, эшен эшли башлады. Ләкин вакыт үтә-үтә онытабыз. Без ничек моны теләп алдык? Ничек без моны Аллаһтан сорап алдык, мәчкә килеп догалар кылдырдык, танышлардан сорадык, ярдәм итегез, танышлар юкмы, шушында эшкә керергә иде, хәләл эш турында сүз бара. Әлбәттә, монда эшкә кереп бер вакыт, берничә мизгел үткәч, атна, ай, еллар үткәч, тегесе ошамый башлады, бусы ошамый башлады. Аһа, бүтән эшне карый башладык. Ләкин әгәр дә коедан су чыксын дип әйтсәк, әгәр дә безнең хезмәттән бәрәкәт килсен дип әйтсәк, ул бәрәкәт һәрбер кешегә төрлечә булырга мөмкин. Әлбәттә, кайбер кеше инде мал дип уйлый, кайбер кеше акча дип уйлый, бүтән кеше дәрәҗә дип, төрле. Кем нәрсәгә ниятли, Аллаһ Тәгалә шушы нияткә, максатына ирештерә. Аллаһ Тәгалә моны бирүче. Ләкин рухи яктан дип әйтсәк, рухи якка байлыкка ирешәбез. Ләкин Җәләлетдин Руми хәзрәтләре нәрсә ди? Бер урынга кергәч, булгана шөкер итеп, төрле хәлләр була. Теге эштә китсәм булмай дип уйлыйсыңмы? Юк, ул эштә дә була. Бу эштә дә. Аны безгә Аллаһ Тәгалә бирә. Ул җитәкче түгел, Аллаһ Тәгалә бирә. Үзебезгә бер мәсьәлә, мәсәлән, шушы мәсьәләне чишер өчен без укый башладык. Бер мәсьәлә, без аны чишә алмый идек. Без сораштырып, аны белдек. Карагыз, нинди хикмәт. Авырлыкта да хикмәт, Аллаһ Тәгаләнең бүләге бар. Һәм менә шулай итеп дәрәҗә белән үсә, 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 коены казый-казый, аннан шушы суы яки җимеше, әйе, ул якларда иң кыйммәт әйбер инде ул кызу якларда су, шуңа да шушыннан су чыга дип әйтте. Бу да инде безгә бер дәлил, бер эшкә кергәч, хәләл эшкә кергәч, кергәндә ничек шатланабыз, шушы хисне онытмыйнчы, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт әйтеп, Шушы урында син хезмәт ит, вә әхсин, яхшылык кыл, начарлык кылма, әйе, Аллаһ Тәгалә үзе сиңа инде, иншаллаһ, нинди максат куйдың, шуңа, иншаллаһ, ирештерәчәк, Алла бирсә, иншаллаһ. Һәм инде без инде менә шушы ялкаулык турында әйтеп үткәч, искә төшерербез, әйе, ялкаулык турында. Бу сүзне инде без белергә генә тиешбез, бик инде сөйләргә дә кирәк түгел, гыйбрәт өчен генә, ләкин кешегә бәя бирер өчен түгел. Нәрсәгә хәзер аңлатам. Без беләбез, бер мөселман кеше икенче мөселманга, бер кеше икенче мөселманга көзге. Без кешедә нәрсә күрәбез, ул сыйфат бездә дә бар. Яхшылык күрсәк, яхшылык, күрмәсәк, күрмәгәнебездә шушы сыйфат бар. Әйе. Көннәрнең бер көнендә Хуҗа Насретдин чәйханәдә чәй эчеп утыра. Бер чәй, пыяла чәй ала, бер сәгать утыра, ике сәгать утыра, өч сәгать утыра, дүрт сәгать тәрәзән карап утыра, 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 утыра. Чәй эшләп бирүче чәйханәнең инде шушы пешереп бирүче Килеп әйтә, Хуҗа Насретдин, дүрт сәгать буе тәрәзәгә карап тик утырасың монда, нәрсә эшләп утырасың, дигәч, Хуҗа Насретдин әйтә, менә, ди, тәрәзәгә карап утырам әле, ди, тәрәзәнең тиягында ике ялкау дүрт сәгать буе бармакка бармак та сукмаенча тик утыралар, ди. Шуларга шак катып мин дә карап утырам әле, дип әйтә, ди. Нәрсә дигән сүз? Үзе дүрт сәгать бер нәрсәсез, бер нәрсә эшләмәенчә утыра, Дүрт сәгатьтә, бигрәк тә инде авыл җирлегендә күпме эш эшләп була? Тегеләрне күрә алгач, тегеләрне күргәч, үзендә дә шушы сыйфат бар. Шуңа да, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, әйе, бик, иншаАллаһ, игътибарлы булырга кирәк. Бу дәресләр, бу вәгазьләр хезмәт турында, гыйбадәт турында һәм калган бөтен, бөтен вәгазьләр, дәресләребез, насыйхәтләребез кешегә тәнкыйть белдерер өчен түгел, ә менә шушы вәгазьне тыңладым, карале, син бит менә шундый булырга тиеш дигән өчен түгел, ә үзебез өчен, үзебезнең нәфесебезне тәрбияләргә, аны инде матурлатып җиңергә һәм хакыйкать белән Аллаһ Тәгалә белән яшәп, Аллаһ Тәгаләне яратып һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә яраткан бу җирлектә, шуларны инде Алла бирса яратып яшәү, иншаАллаһ. Һәм инде диндә кергәчтән соң да гыйбадәт дип әйттек. Һәм гыйбадәттә дә җәмәгать әйткәнебезчә, Бу хәдис кодсиның икенче ягын, гыйбадәт кылып та әле кеше бозылып китергә мөмкин. Бу сүзне дә инде әйтергә куркмыйбыз. Кеше гыйбадәткә керә дә бозылып китә. Мәсәлән, шушы Ялкаулык, тәкәбберлек һәм калган калган сыйфатлары, ләкин ул шушы тискәре сыйфатларын күрми. Тәкәбберлек тә ике төрле була. Берсе инде ачыктан-ачык, ә берсе инде яшерен. Менә бу яшерен тәкәбберлекне күрү бик авыр, һәм кеше үзен изге дип уйлый, башкаларга бәя бирә, ә үзе турында уйламый да. Гыйбадәтнең дә булырга тиеш инде Аллаһ Тәгаләгә карата мәхәббәт белән, һәм дә инде мәхәббәтсез гыйбадәт ул, туганнарыбыз, авырлык кына китерә үзебезгә дә, җәмгыятькә дә. Шуңа да әйтәләр, дин ул нәрсә дигәч, Дин ул мәхәббәт дип безнең элекке-элекке үк остазларыбыз әйтеп килә. Шуңа да мәхәббәт булганда без инде бөтен әйберне күрәбез, яратабыз һәм бераз гына инде акыл белән яшибез. Көннәрнең бер көнендә шул ук Хуҗа Насретдиннән сорыйлар, Хәзрәт, күлгә кереп тәһарәт алу дөресме? Дөрес, ди Хуҗа Насретдин хәзрәтләре әйтә. Бу гыйбадәтнең бер әйберсе, мәсәлән, тәһарәт алу. Ә менә хәзрәт, әйе, күлгә кереп гыйбадәт алыр, кылыр өчен тәһарәт алганда кыйблага уң як белән басыйммы, сул як белән басыйммы, түбәтәе беләнме, түбә ничек дип әйткәч, бик матур җавап әйтә Хуҗа Насретдин. Күлгә кереп тәһарәт алганда киемеңә карап ал, ди. Киемеңне урламасыннар, ди. Шуңа да инде, җәмәгать, монда да анарга кирәк, әлхәмдүлилләһ шөкер, хәдис кодсида да Аллаһ Тәгалә әйтә, әй адәм балалары, гыйбадәтне дә, тормышны да бергә алып барыгыз. Әйе. Шуңа да әлхәмдүлилләһ шөкер, мәсәлән инде мәчкә кергәч, син мәчеттә аяк киемне кайда куйдың, шуннан аласың. Чөнки кайвакытта кеше менә дөньясын гына онытып, өс киемен кайда салып калдыра, аяк кием салып калдыра, керә, гыйбадәт кыла, чыгып китә, таба алмый, искә төшерелми. Шуңа да монда күңел белән, йөрәк белән баш дус булырга тиеш. Әйе, күңел, йөрәгебез хуҗа, баш аңа хезмәт итәргә тиеш. Акылсызлык түгел диндә. Күпме диндә, әйе, хикмәтләр, хисаплар, күпме акыл кирәк. Шуңа да инде акыл белән дус булып, киемеңә карап, син инде тәһарәтен ал да, белгәнне укы да, Алла бирсә, гыйбадәт кылырга бар дигән сүз, иншаАллаһ. Һәм инде гыйбадәт белән дин әһелләре булгач, бер бик матур олыларыбызның, элекке хәзрәтләребезнең сүзен әйтеп, дәресебезне тәмамлаусым килә, мөхтәрәм җәмәгать. Бу бирәк тә безгә, кем мәчеткә йөри, насыйхәт, киңәш дип әйтер идем барыбызга да, иң башта үземә һәм барыбызга да, кем гыйбадәт белән дус, шөгыльләре бар, Алла бирсә, иншаАллаһ. Бер кеше әйтә, мәчеткә намаздан чыктым да, ишек төбендә басып торам һәм шуны күрәм, ди, күпме кеше менә намаздан чыга, берсенең дә йөзендә елмаю юк, ди. Каядыр ашыгалар, каядыр барсы да шундый усаллар, ди. Җәмәгать, мәчеткә керәбез Аллаһ Тәгаләгә кунакка. Аллаһ Тәгалә мәхәббәт дигәч, менә без баланы яраткач, без елмаябыз. Әти-әнине яраткач, без елмаябыз. Хәләл җефетләрне яраткач, елмаябыз. Нәрсәгә Аллаһ Тәгаләне яратабыз дип әйтеп мәчкә кергәч, елмаю юк, нәрсәгә һаман да караңгылык микән? Шуңа да инде әлхәмдүлилләһи шөкер, тан инде искә төшерәбез, дин ул мәхәббәт. Менә шушы Аллаһ Тәгалә барыбызга да хакыйкый мәхәббәт бирсен. Аллаһ Тәгаләне яратып һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә яраткан барысын да яратып яшәргә. Әгәр дә мәчкә кергәч, Без Аллаһ Тәгалә кына керәбез дип әйткәч, мәсҗид, сәҗдә кыла торган урын. Икенче исеме Бәйтуллаһ, Аллаһ Тәгалә йорты. Аллаһ Тәгалә кергәч, без Аллаһ Тәгалә белән элемтәдә булабыз да, Аллаһ Тәгалә кунакта булабыз да, кире шөгыльгә чыгып китәбез. Шушындый матур мәхәббәт мизгелендә без матур итеп үткәрергә тиешбез. Ләкин көннәрдән бер көнендә бер бала әйтә, мин, ди, әтием, ди, Бүтән мәчеткә килмим. Нәрсәгә, улым? Ә мәчеттә барсы да усал. Сөйләшмә, тавышланма, эшләмә, елмайма, көлмә, монда бас, монда утыр һәм барсы да усал ди. Әлбәттә, безгә шушы балабыз әйтсә инде, без икенче төрле җавап биргән булыр идек, шулай бит? Әйе, балам, син генә әйбәт, син генә әфәрин, һәм һәм алар инде дип юк. Әтисе әйткән, улым менә бер су алган да стаканга, хәзрәткә су илтә әле, ди. Тамагы кипкән аның, ди. Вагаз сөйләгәч, тамак кибә. Малае суны ала, түгелмәсен дип, әйе, илтә, хәзрәткә бирә, хәзрәт эчә, рәхмәт дигәч, кире алып китә дә, әтисенә бирә дә һәм әйтә, улым, ди, Менә бу мәчеткә хәзрәткә биргәндә ди, кайсысы анда әйбәт, кайсысы анда начар, кайсысы елмая, кайсысы елмаймый. Вагаз сөйләгәндә кайсы телефонда утыра, кайсы йоклап утыра, әйт әле дигәч, әтием, минем аларга карарга вакыт булмады. Мин шушы суны түгелмәсен дип кенә Хәзрәткә алып барып бирдем дә кайттым, ди. Аларга карарга вакыт булмады дигәч, әти әйтә, эй, улым, ди. Менә, ди, һәрбер кеше мәчеткә кергәндә шулай булса иде, ди. Син дә шулай бул әле, улым, ди. Мәчеткә кергәч, кеше телефонда утырамы, йоклап утырамы, елмаямы, юкмы? Юк, син бөтен игътибарыңны Аллаһ Тәгалә бир һәм матур итеп шатлана-шатлана өйгә кайт, ди. Шуңа, мөхтәрәм мөселман кардәшләребез, кайбер вакытта мәчеткә йөргән кешеләр дә кешегә бәя бирәләр. Мәчеттән чыккачтан соң әйтәләр, кара әле, бу йоклап утырды, кара, бу телефонда утырды, бу тегенди, бу мондый дип. Әйе, монда да инде нечкәлекләре бар, мөхтәрәм җәмәгать. Аллага шөкер, гыйбадәткә мәчеткә килергә кирәк, ләкин мәчеткә килгәчтән соң анда кешеләрне сөйләмәенчә, Кайткачтан соң туганнарга да төрттермичә, синең яулыктан чәчен чыгып тора, синеке мондый, юк, менә монда киләбез, Аллаһ Тәгалә белән сөйләшәбез һәм кайтып китәбез. Кайтып китәбез дигән сүз, безнең бүгенгечә хәдис кодсидагы инде ул, үзебезнең шөгылебезгә, үзебезнең эшебезгә, үзебезнең хезмәткә барабыз, кайтып үзебезнең бакчада эшлибез, аннан соң күршегә булышабыз, аннан соң җәмгыятькә, чисталыкка, урманнарыбызны, урамнарыбызны менә шулай иттереп, иншаАллаһ, Яшәргә безгә Аллаһ Тәгалә барыбызга да насыйп әйләсә иде. Шушы дәресләребезне, хәдисләребезне дөрес итеп аңларга, үзебезгә кулланырга һәм үзебезгә, динебезгә, җәмгыятебезгә файда китерүчеләрдән булырга насыйп булсын диеп, бер дога кылабыз, Вәссамигъ дуа. Аллаһумма салли галә сәйдина Мухаммәди вә галә али Мухаммәд, Рабби зидни гыйльмән нафиган. Садакаллаһул газыйм.